Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның иҗат төркеме төрле төбәкләрдә яшәүче татарлар турында бик күп кызыклы һәм мавыктыргыч видеоязмалар әзерләде. Карамый калмагыз. Бүген безнең чыгарылышта Шәхесләр сәхифәсендә язучы Марат Әмирханов. Мин шуны языйм әле, мин шуны эшлим әле дип кенә язып булмый. Ул сиңа катнашы булмаган ниндидер бер көчләр бар анда. Менә шул син үзең теләмәгәндә дә ул сине утырта, сине яздыра һәм син нишлисең. Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның Свердловск өлкәсенә эш сәфәре. Җыелабыз икән, ачуланырга да була, тотып сүгәргә дә була, ул эш өчен булырга тиеш. Үзеңнең участогың өчен булырга тиеш. Тызтүбә татарлары яшәеше. Берничә ел без гаиләбез белән каз үстерәбез. Инде теге елны без Татарский автономиясе белән каз өмәсе ясадык. Казахстанда яшәүче рәссам Руфина Аделева. Я нашла книгу татарского книжного издательства. Татар әкиятләре һәм риваятьләре турында китап тапкач, мин үзем өчен төрле геройларның образларын тудырдым, рәсемнәр ясадым һәм аларны бер китапка тупладым. Кыска юмористик хикәяләрдән башлап, күләмле тарихи романнар да яза ул. Алар арасында Кайтаваз, Тәгәридер гомер арбасы кебек повестьлар, Тәкъдир, Олуг Мөхәммәд кебек романнар. Сүзебез язучы, журналист, публицист Марат Әмирханов турында. Күптән түгел уздырылган татар телендәге әдәби әсәрләр конкурсында җиңүчеләр рәтендә ул. 90 яшьлек язучы повесть номинациясенә яшьләр өчен әсәр җибәрә. Һәм анда шул кадәр аларның психологиясен аңлап тоеп язган жюри әгъзалары авторның исемен белгәнче, әдәбиятка өметле яшь язучы килгән дип шатлана. Бүгенге шәхесләр сәхифәсендә Марат Әмирханов турында сөйләрбез. Аның гомер юлы ил тарихында булган вакыйгалар чагылышы. Бабайсы репрессиягә эләгә, башта бар нәрсәләрен тартып алалар, үзләренә мунчада яшәргә туры килә. Ә инде соңрак атып та үтерәләр. Марат Әмирхановны кечкенәдән кулак көчеге дип йөрткәннәр. Гомумән, бала чагы җиңел булмый. Сугыш чоры һәм аннан соңгы ачлык елларын күргән бала ул. Идел ярларыннан балкып кына, матур булып ага бездә таң, таң шикелле якты туган иле, бәхет биргән җирем Татарстан. Бу, бу ничә яшь инде? Бу мәктәп бер 7-8 яшьләр, наверное, шулай булды. Бию көйләрен уйный белә дим. Авылда ярмышы, ә кызлар бар, яшьләр бар бит инде. Авыр булса да, һәр шимбә көнне клуб ачыла. Клубта ул көнне вечер була. Ул вакытта вечер дип йөртәләр инде. Биетергә мине чакыралар, килеп алалар. Клуб мөдире килеп, мине алып китә инде, Марат. Мин шул гармунчы буларак шактый зур популярлык казанып йөрдем. Марат Әмирханов Татарстанның Актаныш районы Кәскәй авылында 1933 елның 22 апрелендә дөньяга килә. Сөн елгасы Агыйделгә койган җирдә урнашкан авыл. Тәгәрәп уйнап үскән вакытта 8 яшендә Бөек Ватан сугышы башлана. Безне шулай өйрәттеләр. Сугыш барганда ачланышырга ярамый, эшләргә кирәк. Дөньяны алып бару өчен бөтен тырышлыгыңны бирергә кирәк. Һәр вакыт менә шул сугышның теге психологик юнәлеше менә шуннан гыйбарәт иде. Ул чор балаларына гомумән бик иртә җитлегергә туры килә. Кырда эшлиләр, 10-12 яшьлек малайлар сабан сөрә, тырмалый. Бер вакыт башак җыярга бардык инде. Шунда башак җыйганда бер гүләү тавыш ишетелә. Безнең якларда инде ул теге самолетлар бик юк иде. Менә шул ниндидер бер шомлы гүләү тавышы. Бер кечкенә генә самолет ул нәрсәдер, менә шул самолет бара, төтен чыгара һәм төтен аска таба төшә. Шуннан кемдер кычкырып җибәрде, газ дип кычкырып җибәрде. Хәзер без барыбыз да җыелышып, анда эскерт бар, салам эскерте янына, укытучылар да безнең белән барып шунда сыенабыз инде. Ул вакытта ракета самолетларын сынау булган икән. Соңрак әлеге вакыйга турында Төтенле самолет дигән повестьта яза ул. Тик әдәбиятка килгәнче әле күп урау еллар үтә. Әтисе фронтта ятып калган, әнисе бер туктаусыз эштә. Балаларны әбиләре тәрбияләп үстерә. Ул бик акыллы, бик сабыр һәм бик шушындый дөньяга саф, пак чисталык белән карый торган әби иде. Безне өйрәтә инде ул. Кычкырып сөйләшмәгез. Кеше белән ачуланышмагыз. Марат Әмирхановның тыйнаклыгы, сабырлыгы нигезендә әнә шул ак әби тәрбиясе ята. Казан педагогия институтында татар әдәбияты һәм тарих бүлегендә белем алган ул. Питрәч районының Күн авылында, аннан Бөгелмәнең Карабаш дигән эшчеләр бистәсендә укыта. 12 ел мәктәптә эшләп, РСФСРның халык мәгарифе отличнигы исеме ала. Бәлки, гомере буе шул юлдан барганда булыр иде. Тик язмышның үз планы. Чаллыга татар мәктәбенә директор булып китәргә җыенган җирдән хәбәр килеп ирешә. Минем хәләл җефетем Җәүһәрия авырып китте һәм аның күкрәгендә яман шеш таптылар. Марат Әмирхановның хатыны Җәүһәрия дә укытучы булган, үз вакытында институтта танышканнар. Ә авыруның көчәеп китүенә бик зур кайгы сәбәп булды, ди Марат Әмирханов. 12 яшьлек кызлары Ләйлә дә шул чирдән вафат булган. Хатыны белән 20 ел тирәсе яшәп калалар. Ул чордагы хәлләрен Марат Әмирханов үзе генә белә. Кайгы хәсрәте кәгазьгә түгелә. Болар хакында Тәкъдир дигән роман яза. Казанда калырга туры килгәч, укыту эшен туктатып журналистикага китә. Социалистик Татарстан газетасында мәгариф темасына яза, аннан сәнәгать бүлеген җитәкли. Вакытлыча хәзерге Сөембикә элекке Азат хатын журналына куялар. Нәтиҗәдә 20 елдан артык эшли. Нигездә хатын-кызлардан торган коллективта җиңел түгел, әлбәттә. Мин бит баш мөхәррир урынбасары булып эшләдем инде анда һәрвакыт. Хатын-кызның сине үзләреннән аермасын өчен, алар сине хөрмәт итү өчен, аларның берсе алдында берсен мактарга ярамый, берсе алдында берсен хурларга ярамый. Хатын-кызлар психологиясын яхшы белә ул. Бу әсәрләрендә дә чагылыш таба. Аларда Гөлнәзирә, Мөкәррәмә, Сөембикә, Үрбәт ханәкә һәм башка хатын-кыз образлары. Беренче әсәрен 45 яшендә генә яза. Алаяк дигән хикәя була ул. Әдәбиятка соң килсә дә, яралгысы бала чагыннан ук. Китап уку, китапка мөнәсәбәт шул кадәр көчле безнең якларда, шәхсән безнең авылда. Менә китапны икешәр, өчәр, дүртәр мәртәбә укыйдыр. Китап мунчалага әйләнәдер. Менә шундый ашарга юк, ачлык, халык китап укый. Иҗатын кыска юмористик хикәяләр белән башласа да, соңгы елларда тарихи романнарга өстенлек бирә ул. Әйтик, Олуг Мөхәммәд китабын бер ел яза. Нигезендә документаль фактлар. 3000 гаскәр белән 41 меңлек гаскәрле дошманны тар-мар иткән Казан ханлыгының башында торган Олуг Мөхәммәд язмышы аны һәрвакыт борчыган. Беренче мәртәбә Гаяз Исхакый Олуг Мөхәммәд турында драма яза. Менә 71 ел үткәннән соң, аның чыгуыннан соң, менә мин шул Олуг Мөхәммәднең дигән романны чыгардым инде. Олуг Мөхәммәдкә зур һәйкәл куярга кирәк. Аннан да лаеклы, аннан да кирәкле булган теге һәйкәл дә юк. Тора татар, тора татар, йокыдан тиз тора татар. Марат Әмирханов милләт язмышына битараф түгел, борчылып яши. Татарның тарихын, шәхесләре турында язырга, сөйләргә кирәк дигән фикердә. Аның әсәрләрендә дә уртада һәрвакыт шәхес. Марат Әмирханов онытылган образларны тартып чыгарырга тырыша, эзләнә. Тарихи романнарны язу өчен бик күп чыганаклар белән эшләргә кирәк. Документларны, истәлекләрне бер-берсе белән чагыштырып эшли Марат Әмирханов. Шулай хакыйкатькә чыга. Әйтик, Габдулла Тукайның әнисе турында төрле фикерләр йөри иде. Язучының бу хакта Биби Мәмдүдә дигән китабы дөнья күрде. Ә күптән түгел Габдулла Җан дигәне дә табадан төште. Бу монда мәктәптә өйрәнгән Габдулла түгел инде. Бу Габдулланың үзенең тормышы, ул менә чынлыкта ул ничек яшәгән, чынлыкта ул ничек эшләгән, нишләгән, аны менә шул яклар инде. Узган ел 9-10 гасыр вакыйгаларын яктырткан Яугирә дигән романы дөнья күргән. Хәзер Марат Әмирханов Тукай янындагы шәхесләр, чордашлары турында китап әзерли. Мәсәлән, мин шуны языйм әле, мин шуны эшлим әле дип кенә язып булмый. Ул эчеңдә, күңелеңдә сиңа катнашы булмаган ниндидер бер көчләр бар анда. Менә шул син үзең теләмәгәндә дә ул сине утырта, сине яздыра һәм син эшлисең. Син башлыйсың, мәсәлән, менә шулай эшлим әле, языйм ди, теге бу сюжет турында, композиция турында. Ә кул икенче ни белән бара. 90 яшендә дә әнә шулай җитез булуы геннан да киләдер. Моңа өстәп Марат Әмирханов спорт белән дә шөгыльләнә. Кышын чаңгы шуа, җәен су коена. Режим тоту да мөһим ди. Мин иртән торам, физкультура башлана инде. Эшкә утырам инде. Һәм сәгать бишенче яртыда китәм Уральский паркы шунда. Һәм анда минем маршрут 7 чакрым. Шул 7 чакрымны һәр көнне яңгыр явамы, кар явамы. Зур ихтыяр көче булган, бик тырыш язучы ул Марат Әмирханов. Аның иҗат букчасында 10 роман, 30 повесть, 30га якын хикәя һәм әдәби очерклар. Татар әдәбиятының иң күренекле вәкилләреннән берсе Марат Әмирханов татар халкы өчен зур эш башкара. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның Россия төбәкләре буенча эш сәфәре дәвам итә. 27 гыйнварда ул Татарстан Республикасының Свердловск өлкәсендәге даими вәкиллеге бинасының төзекләндерүдән соң тантаналы ачылыш чарасында катнашты. Ә 28 гыйнварда Урал федераль бүлгесе татар иҗтимагый оешмаларының җитәкчеләре белән киңәшмә уздырды. Милләттәшләребез белән аралашу вакытында татар телен һәм гореф-гадәтләребезне саклау проблемаларын күтәрде. Васил Шәйхразиевның Урал федераль бүлгесенең татар иҗтимагый оешмалары белән очрашуы Свердловск өлкәсенең татар конгрессының рәисе Ринат Әскәров рухына дога кылудан башланып китте. Ул 24 гыйнвар көнне юл һәлакәтендә һәлак булган. Шулай ук дога Курган өлкәсе Эчкен авылы халкына да багышланды. Сер түгел, 2023 елдагы көчле янгыннан соң бөтен татар дөньясы саланы торгызуга зур ярдәм күрсәтте. 28 гыйнвар көнне Васил Шәйхразиев белән очрашуга Пермь крае, Чиләбе, Свердловский, Курган, Төмән өлкәләренең һәм Югыра татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре килде. Сәламләү сүзләре һәм докладлардан башка форумда проблемалар турында да сүз барды. Нәрсә дип әйтәсең? Урында эшләүчеләр, әгәр бу сайлап алынганнар икән, алар эшли, тырыша. Но икенче яктан аларга бит бөтен яклап булышу кирәк. Беренчедән, үзебез яшәгән җирдә, шәһәр, губерниядән. Слушайте, на полном серьезе надо спасать родной язык. Еще один. Туган телебезне сакларга кирәк. Бу бик җитди мәсьәлә. Стратегияне кабул иткәндә мин без Сабантуй һәм башка чаралар ярдәмендә милләтебезнең үз аңын саклыйбызмы, әллә безгә этнос, милләт булып калуыбыз мөһимме дип сорадым. Бу беренче чиратта тел аша башкарыла. Вот давайте все силы, помимо всего, что мы делаем, обрушим на язык. Әңгәмә кызганнан кыза барды. Кайвакыт кешеләрне тынычландырырга да туры килде. Бераз гына тагын. Сез мине теге чиновник, менә шундый шундый дип уйламагыз. Безнең тәртип менә хәзер безнең алды 20 минут вакытыбыз. Мин бит һәрбер теләгәнегезне алмыйм. Ну язып бирегез, ничектер тәкъдимнәрне кертегез. Мин каршы түгел, но колхоз җыелышына әйләндермәгез. Васил Шәйхразиев билгеләп үткәнчә, Бөтендөнья татар конгрессының төп максатларыннан берсе булып, төбәкләрдәге татарларга ярдәм итү тора. Шулай ук татарларның берләшүе һәм җирле хакимият белән эшләве дә бик мөһим. Татарларда шундай әйткән сүз бар, ут күршесе. Һәрбер өлкә өчен Свердлов өлкәсен алабыз икән, һәрбер шәһәр ул ут күршесе. Әгәр дә ике җитәкче шушы өлкәдә бергә кул тотып эшләми икән, татар халкыннан аннан бәхетле була алмый. Без аларны бүләбез, болай да бүленгән. Әгәр дә безнең бүгенге көндә Свердлов өлкәсендә 6 муфтият икән, алар берләштерү өстендә эшлиләрме? Ул бит тоже сорау. Әгәр дә берләштереп, аңа халыкка карап, татар халкы, татар белеме, татар теле арта икән, татар балалары арта икән, субханалла, ул чагында сүз дә юк. Ә тормышта ничегрәк була микән? Алар да бар. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, менә бу бүгенге очрашуга бик зур рәхмәт. Без хактан да менә һәр вакытта да сүз дә бирәбез, әйттерәбез дә. Бу безнең ачыктан-ачык сөйләшү, кайбер әйберләрне әйтмибез дә, чөнки болай гына сөйләшәбез. Ләкин без һәрбер җитәкчегә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Чөнки тагын әйтәм, беребезгә дә монда утырган кешегә хезмәт хакы түләмиләр, син татар өчен хезмәт итәсең дип. Берсе дә йөгереп килми, мә акча бирим әле, нәрсә эшләрсең микән дип. Барсына да эндәшәбез, бир инде, сабан туемы, бүтәннәрме, бир инде бер күпме генә булса да үткәрик инде дип йөрибез. Һәрберсенә рәхмәт әйтәбез, менә шуннан ул кадерле дә булып чыга. Очрашуда Уралның татар активистларын бүләкләделәр. Аларга Бөтендөнья татар конгрессының Рәхмәт хатлары һәм медальләр тапшырылды. Бүләкләнүчеләр арасында Свердловск өлкәсенең Татар милли-мәдәни мөхтәрияте рәисе Олег Хәбибуллин, Татарстан Республикасының Свердловск өлкәсендәге даими вәкиллеге хезмәткәрләре Рифат Есапов һәм Регина Мансурова һәм ТНВ каналының журналисты Әлфия Габдушева да булды. Татар конгрессы Урал татарлары дәүләт иҗтимагый оешмасы әгъзасы Габдушева Әлфия Әүхәт кызы. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Тызтүбә татарлары яшәеше. Берничә ел без гаиләбез белән каз үстерәбез. Инде теге елны без Татарский автономиясе белән каз өмәсе ясадык. Казахстанда яшәүче рәссам Руфина Аделева. Я нашла книгу татарского книжного издательства. Татар әкиятләре һәм риваятьләре турында китап тапкач, мин үзем өчен төрле геройларның образларын тудырдым, рәсемнәр ясадым һәм аларны бер китапка тупладым. Алар волонтерлар, химаячылар, эшмәкәрләр. Милләттәшләребез арасында күпчелеге хатын-кызлар. Тызтүбә шәһәре автономиясе Оренбург өлкәсе мөхтәриятенең иң зур һәм актив филиалларының берсе. Татарлар аны 10 ел элек оештыра. Башкарылган проектларның саны да, җиңүләре дә бихисап. Күптән түгел Бөтендөнья татар конгрессы игълан иткән Каз өмәсе бәйгесендә дә җирле Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы икенче урынны яулады. Тызтүбә шәһәре мөхтәриятенең һәм башка эшләре хакында Оренбург өлкәсеннән безнең хәбәрчеләребез. Гаилә елы башында өлкәдә беренче булып, үрнәк гаиләләрне җирле Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы барлады. Алар арасында Тызтүбә шәһәре мөхтәрияте рәисе Әлфия белән Фәрид Абдрашитовларның гаиләсе дә бар иде. Зур кызым кияү белән Альмира Дамир ике баласы белән Кемеровода эшлиләр. Бәләкәй кызым гаиләсе белән монда Линара, минем кияү балам Артур и внучка минем Ирина. Чәй өстәле булса да, күрсәтәм просто, что безнең Тызтүбәнең карбызы, безнең Тызтүбә арбузная столица. Шулай итеп үзебез консервировать итеп бер 20-25 банка консервировать итәбез. Җәйгә хәтлек бөтенесен ашап бетәбез. 10 ел дәвамында Әлфия Абдрашитова җитәкчелек иткән мөхтәрият башкарган проектларның саны бихисап. Сабантуйлар, печән базарлар, шәҗәрә бәйрәмнәре, каз өмәләре ел да шуны үткәреп барабыз. Мастер-класслар, тәмле аш, калфак, изю. Мөхтәрият төрле мастер-класслар оештыра. Җиңүләре дә зурдан. Бөтендөнья татар конгрессы игълан иткән Каз өмәсе бәйгесендә җирле Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы икенче урынны яулады. Берничә ел без гаиләбез белән каз үстерәбез. Инде теге елны без Татарский автономиясе белән каз өмәсе ясадык. Бәлеш салдык, бутка пешердек. Бик тәмле булды. Бик күңелле булды. Шул чараларны видеога төшердек и җибәрдек Казанга конкурска. Каз бәлешен үзенчәлекле мичтә пешерәләр. Ул Тызтүбә шәһәреннән читтәрәк Лена белән Илдус Бикеевлар оештырган. Билгеле сәяхәтче Федор Конюхов исеме алган йортта урнашкан. Мөхтәрият әгъзалары оештырган мастер-класслар әлеге музейда уза. Архатизм? Юк. Эшмәкәр Илдус Бикеев мич башында гына ята торган кеше түгел. Ул яңа гына салынган мичнең уңайлыгын сыный. Милләттәшебез хәтта данлыклы сәяхәтче Федор Конюхов экспедициясе белән бергә Каспий буенча Актүбә, Әстерхан аша да үтә. Мич гади экспонат кына түгел, ул үз төп эшен башкара. Шунда чуен казанында борщ пешерәбез, каз, күмәч пешерәбез. Шул барысы да туристларга, ну, кызык була. Мастер-класслар менә пиштә, бавырсаклар пешереп. Тызтүбә татарларының чираттагы күмәк хезмәте март аенда узачак. Татар милли мәдәни мөхтәриятенең 10 еллык юбилеена әзерләнү. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар. Казахстанның яшь рәссамы татар әкиятләре персонажларын буяу китапларын чыгарды. Руфина Әделева Төньяк Казахстан өлкәсендә туган, берничә чит телне камил белә. 20-дән артык илдә булган, хәзер Астанада яши һәм үзенең яраткан эше рәсем ясау белән шөгыльләнә. Моннан тыш Казахстан турында балалар өчен китап чыгарган, открыткалар ясый. Рәссам һәм аның эшләре белән Әдилә Төхбәтова таныштырачак. Руфина билгеләп үткәнчә, иллюстрацияләр ясау җиңел эш түгел, әмма бик кызыклы һәм мавыктыргыч. Рәсем белән ул балачактан ук шөгыльләнә. Кайда булсам да, сурәтләр төшергән идем, ди ул. Ләкин профессиональ рәвештә рәсем ясарга 4 ел элек кенә карар итте. Моның өчен ул цифрлы рәсем сәнгате буенча онлайн курслар узган һәм хәзерге көндә рәссам-иллюстратор булып эшли. Основная моя деятельность – это книжная иллюстрация. Шулай ук күптән түгел мин Супер кыз проектында эшләдем. Анда Казахстанның 100гә якын күренекле хатын-кызларының портретларын ясарга кирәк иде. Моннан тыш кием дизайны буенча да проектлар бар. Минем эшләрем Казахстан һәм Татарстан буенча гына түгел, ә башка илләргә дә җибәрелә. Әмма рәсем ясарга яратуына карамастан, мәктәпне тәмамлаганда ул башка тотрыклырак һөнәр сайларга карар иткән. Моннан тыш бу һөнәр аңа тагын бер балачак хыялын тормышка ашырырга да мөмкинлек биргән. Бөтен дөньяны күрергә, ди ул. Хотелось узнать разные культуры. Мин төрле мәдәниятләрне белергә, бөтен дөнья белән танышырга теләдем. Шуңа күрә чит телләрне сайладым. Якынча 20 илдә булдым. Студент елларында стажировкага йөрдем. Күбесенчә мәктәпләрдә балаларны укыттым. Моннан тыш, үземнең һөнәри күнекмәләрен арттыру өчен дә төрле илләргә йөрдем. Руфинаның татар халкының мәдәниятенә мәхәббәте гаиләдән килә. Шуңа күрә аның эшләрендә милли колорит мөһим урын алып тора. Балачакта Руфина мәктәптә атнага бер тапкыр туган тел дәресләренә йөргән. Студент елларында Астанадагы татар үзәгенең чараларында да актив катнашкан. Соңрак әни булгач, үз тамырларына тартылып, үз балалары өчен татар әкиятләре геройлары белән буягыч чыгарырга карар иткән. Я нашла книгу татарского книжного издательства. Татар әкиятләре һәм риваятләре турында китап тапкач, мин үзем өчен төрле геройларның образларын тудырдым, рәсемнәр ясадым һәм аларны бер китапка тупладым. Ләкин аны гадәти китаптан аермалы буларак үз теләгең белән бизәргә мөмкин. Бу минемчә балалар өчен аларның иҗади потенциалын үстерү өчен аеруча файдалы. Шунысын да әйтергә кирәк, бу авторның бердәнбер басылган китабы түгел. Күптән түгел ул балалар өчен тагын бер китап чыгарырга булган. Без Казахстанда яшибез дигән китап уен форматында эшләнгән. Анда Казахстанда яшәүче гади кешеләрнең тормышы, казах халкының милли бәйрәмнәре, мәдәнияте һәм көнкүреше күрсәтелгән. Китапта 150 наклейка бар һәм балалар аларны үз теләкләре буенча ябыштыра алалар. Но нельзя сказать, что эта книга является энциклопедией. Бу китапны казах милли гореф-гадәтләре һәм традицияләре буенча энциклопедия дип әйтеп булмый. Анда мин гади кешеләрнең гадәти тормышын чагылдырырга күбрәк тырыштым. Мәсәлән, Казахстан балаларының милли уеннар уйнавы турында. Кем является персонажем вашей книги? Бу минем олы кызым Лилия, ул ак чәчле, ә бу Мира, минем кече кызым. Аның йөзендә дә шундый ук мол бар. Зире это моя крестная дочь. Руфинаның эшләреннән күренгәнчә, ул үз балаларының гына түгел, ә гомумән җәмгыятьнең рухи үсешенә зур хезмәт кертә. Аның китаплары ярдәмендә кешеләр Казахстан мәдәнияте белән таныша һәм татар әкиятләре дөньясына чума ала. Киләчәктә дә аның эшендә аңа зур иҗади илһам телибез. Әдилә Төхбәтова, Бауыржан Кожаканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Тел белемнең ачкычы, акылның баскычы. Татар халык мәкале. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.